Sermaye kollegalar, men ötken yılны 1 dekabrda 14-yılның ВКонтакте сайтында шушындай группа булдырган идем. Әле менә бүген беренче видеоны гына төшерәбез. Мин сезгә инде бу видеоларда ничек иттереп укытучыга үзенең блогын, сайтын булдыру турында сөйләмәкче булам. Иң баштан моның өчен менә 1-2 сайт карап үтмәкче булам. Беренче сайтны карап үтмәкче булам. Укытучы сайты. Менә бу сайт турында әйтмәкче булам. Сайт бик әйбәт. Эчтәлеге дә бик яхшы, ләкин уң якта күрәсездер, реклама чыгып тора. Әле яхшы чиракта гына менә шушындай реклама була. Күп вакытны монда үзегез беләсез, бигрәк ямьсез рәсемнәр, апалар, абыйлар килеп чыга монда. Менә тагын бер сайт. Монда да шушындай реклама. Ни өчен килеп чыга дисәгез инде, менә күрәсез, монда бу сайт ЮКОС платформасында эшләнгән. Мәгән рекламалар чыкмасын өчен, шуның өчен сайтларны кирәкле хостинг орнаштыра кирәк һәм яхшы доменнар сатып алырга кирәк. Без сайт ясаган вакытта әллә ни күп акча туздырмыйбыз. 100 тәңкә доменгә түләргә кирәк булачак. Менә мин үземнең кайбер сайтларымны сезгә күрсәтмәкче булам. Бу сайтлар инде минем иң беренче сайтларым, 9-10 елларда ясалган сайтлар. Күбесенең мине атларның шаблоннарын үзгәртмәкче, үзгәртергә телим, ләкин бу сайтларым Яндекста, Google'да индексация булганга күрә, мин аларны үзгәртүдән туктадым. Хәзер үзебезнең сайтны ясар өчен без нинди адымнар үтәчәкбез? Иң беренчесе сайтның темасын сайлау. Кемдер татар теле укытучысы сайты дипме? Авыл укытучысы язмалары дипме? Үзегезгә менә шушы сайтыгызның темасын уйлыйсыз. Ләкин төрле кешенең төрлечә булырга мөмкин. Кемдер укытучы сайты дип, кемдер инде мисал өчен котлаулар сайтымы, һәм башкалар. Бәлки мәктәп сайты да булырга мөмкин. Без икенче адым ясап хостинг сайлыйбыз. Анысын сезгә күрсәтеп үтәм. Һәм бергә хостингны сайлап алып, анда теркәләбез. Өченче доменны регистрация үткәрү. Доменны үзебез сайлап алабыз һәм регистрация үткәрәбез. Менә шушында гына инде 95-97 сумнар акча кирәк булачак. 4-нче WordPress-ны ничек итеп хостингка урнаштыру. 5-нче һәм анарга WordPress-ка беренче ничек аны килергә, беренче үзгәрешләр кертүне өйрәнәчәкбез. 6-нчы шаблон. WordPress-та инде ул тема дип атала. Менә шушы теманы үзебезгә кемгә нинди ошый, анда темалар бик күп. Темалар булган сайтлар бик күп. Мин сезгә беренчесен күрсәтәчәкмен һәм сез үзегезгә сайлап алачаксыз. 7-нчесе WordPress-ка кирәкле плагиннар урнаштыру. Менә инде ул дөрес эшләсен өчен һәм күпмедер бизәлеше матуррак булсын өчен безгә плагиннар урнаштыра кирәк булачак. Бизәү. Беренче мәкалә язу. Менә мин сезгә ничек итеп мәкаләне язарга, мәкаләне урнаштырырга һәм мәкаләбездә ничек итеп рәсемнәр урнаштырырга. Мин шуны сезгә аңлатып үтәчәкмен. Сайтны ясау гына түгел, аны бит әле ул Яндекска индексациягә дә өстәргә кирәк. Ни өчен дисәгез, сайт ясап куйган белән генә түгел, безнең сайтыбызга кешеләр дә кирип карарга, укырга тиешләр. Алар бер дә
birinchisi koyandır ссылка kaldırmışa üzerine gelip bizim saytlar girmeyecekler. Ansında öğrenecekmiz. Hem de onuncusu saytının analitikası. Saytka biz şöçük koyabız. Köpme kişi kirgenin, koyan kirgenin karar için. Ne barın barısında biz öğrenecekmiz. Mene şundan sonra indi bizim sayt hazır bu. Bu bütün adımlar tügüleri. Eğer indi siz bir kod ettirip öğrenesiz ki indi o vakitte biz devam edecekmiz. Hem min sizge indi anda onlara bir iki isteme dersler çıkarıp bırakacakmın. Kilesi derslerde biz bizning mana şu adımlar boyunca planımız boyunca işli başlayacakmız. Uğuşlar sizge. Bugunga sog' bo'linglar.